Зей рассама скульптор Фазыл Шияпов Кошману бәйрәме узачак Шишмә тирәсендә боздан композиция ясый. Икенче ел инде ул ясаган сын изгеләндерелгән бәкедә кыйнырга килүчеләрне каршы да ала, матурлыгы белән таң калдыра. Әлеге фигура Фазыл Шияповның махсус макеты буенча башкарыла. Уртадагы основной элемент ул нематериальный. Вот безнең Аллага шануларыбыз ул bir mezgilde biz uylagancha, tilәгәнчә теге Акаймовкалы тарелкада беркемдә китереп бирми. Менә бу да аның мәгънәсе шунда. Биеклеге 2 метрлы композициядә кош сурәтләнеп, ике яктан бозны чокып фәрештәләр ясалачак. Боз кисәкләрен исә Зей елгасыннан китергәннәр. Изге Шишмәгә килүчеләрне олы көндә Фазыл Шияповның композициясе рухландырып, бәйрәм кәефе өстәр дип ышанып калабыз. Искәртеп узабыз, Кошмануда район буенча 3 урында махсус су коену урыннары булачак. Изге Шишмәдән кала тагын Александр бистәсе һәм Әлкин авыллары шишмәләрендә чумылдыру урыны ясалган. Кошману юласын үтәү өчен барлык шартлар да бар. Киену шишену урыннары каралган. Моннан тыш иминлекне тәэмин итүгә махсус хезмәтләр җәлеп ителәчәк. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.